Рәхимле, шәфкатьле Аллаһ исеме белән башлыйм эшемне. Алиф, лам, мим, сад. Беренче аятның мәгънәсен Аллаһу Тәгалә белә. Бу Коръән сиңа иңдерелгән китап. Коръән хакында күңелеңдә шик булмасын. Аның белән гөнаһлыларны куркытмаклыгың ва мөэминнәрне вәгазь кылмаклыгың өчен иңдердек. Барчагызда Раббыгыздан иңдерелгән Коръәнгә иярегез ва Коръәннән башка вәлиләргә иярмәгез. Ләкин бик аз ва китабыбызга иярмәгәннәре өчен күпме шәһәр халыкларын һәлак иттек. Шәһәрләргә газабыбыз кич эчендә килде, яки көндез ял иткән вакытларында килде. Безнең газабыбыз аларга килгәндә башка дәгъвалары булмас, мәгәр Аллаһуга карышып үзебезгә үзебез залим булуыбыз сәбәпле бу газап безгә килде дип әйтүләре булыр. Бездән үзләренә рәсүлләр күндерелгән кавемнәрдән әлбәттә сорарбыз. Рәсүлләр сезгә безнең хөкемнәрне ирештерделәрме дип, яна рәсүлләрдән дә әлбәттә сорарбыз. Безнең хөкемнәребезне ирештердегезме? Кавемебез кабул иттеме дип. Ул кавемнәргә кылган эшләрен белеп сөйләрбез. Ва без алардан гаип булмадык, бәлки һәр вакыт яннарында хазир булдык. Хисап көнендә булачак, савап илә гөнаһны үлчәү мизаны хак. Берәүнең үлчәүдә савабы авыр килсә, алар газаптан кутылып өстенлек табучылар. Ва берәүнең үлчәүдә савабы аз килсә, андый кешеләр һәлак булучылар. Гамәл кылмыйча аятларыбызга зулым иткәннәре өчен. Тәхкыйк без сезне җир өстенә урнаштырдык. Ничә төрле файдалану куәтен бирдек ва җир үстендә тереклек итүегез өчен кирәк нәрсәләрнең барында бар иттек, ләкин бик аз вакыт шөкер итәсез. Тәхкыйк төп атагыз Адәмне балчыктан халык кылдык. Соңра күркәм сурәтле иттек. Моннан соң фәрештәләргә әйттек: Адәмгә карап, сәҗдә кылыгыз дип. Фәрештәләр Адәмне хөрмәтләп сәҗдә кылдылар, мәгәр Иблис сәҗдә кылмады. Ул сәҗдә кылучылардан булмады. Аллаһу Тәгалә әйтте: И Иблис, мин сине Адәмгә сәҗдә кылырга әмер иткәч, сине сәҗдә кылудан ни нәрсә тыйды дип. Иблис әйтте: Мин аңардан артыграк, чөнки мине уттан яраттың, әмма Адәмне балчыктан яраттың. Аллаһ әйтте: Алай булса, җәннәттән чык. Аллаһуның кушканына карышып җәннәттә сиңа тәкәбберләнү һич дөрес булмас. Чык аннан, хур ва рисвайлар җөмләсеннәнсең. Иблис әйтте: И Раббым, мине үтермә. Кубарылачак көнгә чаклы яшәргә дөньяда миңа ирек бир. Аллаһ әйтте: Әлбәттә, мәгълүм вакыткача рөхсәт бирелгәннәрен, ягъни кыямәткәчә яшә дип. Иблис әйтте: Адәм аркасында мине аздырганың өчен, әлбәттә бәндәләреңне алдап аздырмакны теләп, туры юлың өстендә утырачакмын. 17 аят. Яна аларны аздырмак өчен алларыннан, артларыннан һәм уңнарыннан ва сулларыннан килермен. Шуннан соң аларның күбрәген шөкер итүчеләрдән тапмассың. Аллаһу Тәгалә әйтте: Бозылганың ва рәхмәттән сөрелгәнең хәлдә чык җәннәттән. Кешеләрнең сиңа ияргәннәре белән бергә һәммәгезне салып, җәһәннәмне тутырачакмын. Аллаһ әйтте: И Адәм, үзең ва хатының Һава җәннәттә торыгыз ва теләгән урыннан ашагыз, әмма ушбу агачка якын бармагыз. Әгәр якын барсагыз, залимнәрдән булырсыз. Аларга шайтан вәсвәсә кылды, аларның ябык гәүрәтләрен ачмак өчен, һәм әйтте: Аллаһ сезнең фәрештә булуыгызны теләмәгәне, яки җәннәттә мәңге калуыгызны теләмәгәне өчен сезне ушбу агачтан тыйды дип. Тәхкыйк мин сезгә яхшылыкны телимен дип ант итте Иблис. Алдап аларны агачка якын китерде. Алар агачтан ашадылар, гәүрәтләре ачылды ва җәннәт яфраклары белән гәүрәтләрен капларга ашыктылар. Аларга Раббылары кычкырды: Мин сезне ушбу агачтан тыймадыммы? Ва тәхкыйк шайтан сезгә ачык дошман, сакланыгыз дип әйтмәдемме дип. Адәм ва Һава әйттеләр:
И Раббыбыз, үзебезгә зулым кылдык. Әгәр безне ярлыгамасаң, һәм рәхмәт кылмасаң, әлбәттә бәхетсезләрдән булачакбыз дип. Аллаһ әйтте: И Адәм белән Иблис, бер-берегезгә дошман булганыгыз хәлдә җиргә иңегез. Сезгә торачак урын һәм әҗәлегезгәчә файдаланачак җай җирдә. Аллаһ әйтте: Җирдә тереклек итәрсез, вә җирдә үләрсез һәм җирдән чыгарылырсыз. И Адәм балалары, без сезгә киемнәр яраттык. Ул киемнәр гаврәтләрегезне каплар, янә мал яраттык һәм дә тәкъвалык киемен бирдек. Ул тәкъвалык, саклану киеме хәерледер. Ушбу зикр ителгән нәрсәләр Аллаһу Тәгаләнең галәмәтләре, шаят кешеләр вәгазьләнерсез. И Адәм балалары, ата-анагызны җәннәттән чыгарган кебек, шайтан сезне фитнәгә салмасын, аларның киемнәрен салдырып, гаврәтләрен үзләренә күрсәтер өчен аларны алдады. Тәхкыйк шайтан һәм аның гаскәре сезне күрәләр, сез аларны күрмәгән урыннан, әлбәттә шайтаннарны ышанмаучыларга дус кылдык. Кайчан фәхиш эшне кылсалар, ата-бабаларыбызның бу эшне эшләгәннәрен күрдек, һәм Аллаһ әмер кылды бу эшләрне кылырга диләр. Әйт, аларга Аллаһ андый фәхиш эшләргә әмер кылмый, белмәгәнегезне Аллаһуга ифтира кылырга ничек уялмыйсыз дип. Әйткел, Раббым һәр эштә гадел булырга өндәп әмер бирде, вә мәсҗидтә йөзләрегезне кыйблага юнәлдерегез, вә динне Аллаһ ризалыгы өчен генә ихлас тотып, аңа гына гыйбадәт кылыгыз. Әвәлдә юктан бар булганыгыз кебек, үлгәннән соң терелеп бар булырсыз, диде. Аллаһу Тәгалә бер фирканы туры юлга күндерде, вә бер фирканы рисва итеп аларга залалат сабит булды. Чөнки алар Аллаһудан башка шайтаннарны дус итеп алдылар. Шулай булса да алар без туры юлга күнелгән кешеләр дип зан итәләр. И Адәм балалары, һәр сәҗдә кыла торган урында гаврәтләрегезне каплар өчен зиннәтле киемнәрегезне алып киегез, ашагыз вә эчегез, ләкин исраф кылмагыз. Тәхкыйк Аллаһ исраф итүчеләрне сөйми. Әйт, Аллаһу Тәгалә бәндәләренә биргән зиннәтле киемнәрне кем харам кылды вә ризыктан пак, ләззәтле булганнарын кем харам кылды? Әйт, ул зиннәтле киемнәр вә хуш булган ризыклар дөньяда вакытта иман китергән мөэминнәргә, кыямәт көнендә ихлас мөэминнәргә. Әнә шулай аятларыбызны ачык аңлатабыз хакны белгән кешеләр өчен. Әйт, Раббым фәхиш эшләрне күрсәтеп эшли торганында, яшерен эшли торганында харам кылды, күрсәтеп эшли торганы, су буенда ирләр вә хатыннар бергә су керү, кояшта кызыну кебек эшләр, яшерен булганы зина кылу эшләредер. Янә гынахлы эшләрне, хаксыз зулым итү, тәкәбберләнүне, мәхлукны Аллаһуга тиңдәш кылырга ярый дип Аллаһудан аят иңмәгән көйгә һәм Аллаһ хакында белмәгәнне сөйләүне харам кылды дип. Һәр бер өммәтнең билгеләнгән әҗәле бар. Әгәр аларга әҗәлләре килсә, 1 сәгать иртә килмәс һәм 1 сәгатькә кичекмәс. И Адәм балалары, һәр кайчан сезгә минем рәсүлләрем килсә һәм аятләремне сезгә укысалар, берәрегез аятләремә иярсә һәм төзәлсә, әлбәттә аларга курку вә көенү булмас. Бәгъзе кешеләр аятларыбызны ялган диделәр һәм Аллаһуга каршы тәкәбберләнделәр. Алар җәһәннәм кешеләре, анда мәңге калырлар. Аллаһуга ялганны ифтира кылган, яки аның аятларын ялган дигән кешедән дә залимрәк кеше бармы? Әлбәттә юк. Ул кешеләргә Коръәндә әйтелгән газаплардан үзләренең өлеше ирешер. Хәтта әҗәл фәрештәләре килеп аларның җаннарын алырлар һәм әйтерләр: Аллаһудан башка гыйбадәт кылган затларыгыз кайда дип. Мөшрикләр әйттеләр: ялган илаһиләребез бездән гаип булдылар, югалдылар дип. Тәхкыйк кафир булдык дип үзләренең зарарына шәһадәт бирерләр. Аллаһ әйтер: сездән әүвәл үткән, үзегез кебек адашкан җәмәгать эченә керегез. Ул җәмәгать җиннәрдән вә кешеләрдән. Һәммәгез дә җәһәннәм утына керегез дип. Һәр кайчан җәһәннәмгә бер җәмәгать керсә, андагы дустына ләгънәт укыр.
Хәтта җәһәннәмгә җыелып бетсәләр, иярүчеләре ияртүче башлыкларына әйтер: "И Раббыбыз, безне менә шулар аздырды, безгә караганда ут газабын аларга 2 өлеш бир." Аллаһ әйтер: "Һәммәгезгә дә 2 өлеш бар, ләкин белмисез." Башлыклары үзләренә ияргән кешеләргә әйтерләр: "Сезнең бездән артык фазилетегез булмады, ягъни кафирлектә бер тигезбез" дип, кафирне кәсеп итүегез сәбәпле газапны татыгыз. Бәгъзе кешеләр аятларыбызны ялган диделәр вә аятларыбыз белән гамәл кылудан тәкәбберләнделәр. Аларга күк ишекләре ачылмас, ягъни азрак изгелекләре булса, ул да кабул булмас һәм җәннәткә кермәсләр. Хәтта дөя инә күзеннән чыкканчы, ягъни дөянең инә күзеннән чыгуы мөмкин булмаса, аларның да җәннәткә керүе мөмкин түгел. Залимнәрне әнә шулай җәза кылырбыз. Аларга җәһәннәм утыннан булган түшәк һәм өсләрендә уттан пәрдә бар. Әнә шулай җәза кылырбыз залимнәрне. Бәгъзе кешеләр иман китереп, изге гамәлләр кылдылар. Һич кемгә көче җитмәгән йөкне йөкләмибез, мәгәр көче җиткәнне генә. Алар җәннәт ияләре, анда мәңге калачаклар. Без аларның күңелләрендә булган хөсетне суырып алдык. Аларның аяк асларыннан елгалар агар, әйтерләр: "Безне бу җәннәткә күндерүче Аллаһуга мактау булсын. Әгәр Аллаһ күндермәсә, үзебез белеп күнелүче булмас идек. Тәхкыйк Раббыбызның рәсүлләре дөньяда безгә хак аятларны китерделәр, без Аллаһуның рәхмәте белән кабул иттек" дип. Аларга нида кылыныр: "Бу җәннәт белән варис ителдегез кылган гамәлләрегез өчен" дип. Җәннәт әһле җәһәннәм әһленә әйтер: "Тәхкыйк без Аллаһ вәгъдә кылган җәннәтне менә инде таптык. Сез дә Раббыгыз вәгъдә кылган җәһәннәмне таптыгызмы инде?" Алар: "Әйе, таптык" диярләр. Алар арасыннан берәү: "Аллаһуның ләгънәте залимнәргә тиеш булды" дип кычкырыр. Ул җәһәннәм әһлләре. Кешеләрне Аллаһ юлыннан тыялар, мөселманнарның алар ягына үзгәрүләрен телиләр һәм ахиратны инкар итәләр иде. Җәннәт белән җәһәннәм арасында пәрдә бар. Ул пәрдә өсләрендә ирләр бар. Ул ирләр җәннәт вә җәһәннәм кешеләрен йөзләреннән танырлар. Чөнки җәннәт кешесенең йөзе ак, җәһәннәм кешесенең йөзе кара булыр. Ул ирләр җәннәт кешеләренә кычкырырлар: "Тынычлык һәм һәлакәттән кутылмак сезгәдер" дип, үзләре һәмишә җәннәткә кермәгән булырлар һәм җәннәткә керүне өмет итеп торырлар. Әграф пәрдә өстендәге ирләрнең күзе җәһәннәм әһле тарафына төшсә: "И Раббыбыз, безне залим кавемнәр белән бергә кылмагыл" диярләр. Яна Әграфдагы ирләр залим ирләрне галәмәтләре аша танырлар һәм әйтерләр: "Дөньяда җыйган малыгыз вә тәкәбберләнүегез бүген сезгә файда бирмәде" дип. И сез җәһәннәм әһлләре! Дөньяда вакытта хәзрәти Билал бик көчле иманлы булып та, кол яки ярлы булганы өчен генә әнә шундыйларга Аллаһ рәхмәтен ирештермәс дип ант итеп әйтә идегез. Хәлбуки алар җәннәттәләр. Ә сез хур булып җәһәннәмдәсез диярләр. Шул вакытта көчле иманлы ярлы мөселманнарга: "Җәннәткә кирегез, сезгә курку булмас һәм кайгылы да булмассыз" диелде. Тәмук әһле җәннәт әһлләренә нида кылыр: "И җәннәт әһлләре, безгә җәннәттән су куеп бирегез, яки Аллаһ сезне ризыкландырган җимешләрдән бирегез" дип. Җәннәт әһлләре: "Сез сораган нәрсәләрне Аллаһ сезгә харам кылды" диярләр. Алар динне җиңелгә вә уенга санадылар, һәм аларны дөнья байлыгы алдады. Бүген без дә аларны җәһәннәмгә салып онытырбыз. Бу көннәренә юлыгачакларын онытканнары һәм аятларыбызны инкар иткәннәре өчен. Тәхкыйк без аларга китап белән килдек. Ул китапны белеп, ачык аңлатып бәян кылдык. Ул Коръән һидаят вә рәхмәт һәм аның хаклыгына ышанып гамәл кылучы мөэминнәр өчен. Коръән белән гамәл кылмаучылар көтмиләр һич нәрсәне, мәгәр Коръәндә хәбәр бирелгән Аллаһуның газабын көтәләр.
Коръән хәбәр биргән кыямәт көне килсә, дөньяда вакытта Коръәнне онытып йөргән кешеләр әйттеләр: "Тәхкыйк Раббыбызның рәсүлләре безгә хакны китергән булганнар икән. Без кабул итмичә һәлак булган икәнбез. Безгә шәфәгать итүчеләр бармы? Булса безгә шәфәгать итәр иделәр, яки безгә дөньяга кире кайту бармы? Әгәр кире кайтсак, әүвәлдә кылган эшләребездән башка яхшы эшләрне кылыр идек" дип. Тәхкыйк бөтен гамәлләрен шайтан юлына сарыф итеп һәлак булдылар. Вә алардан Аллаһуга тиңдәш кылган затлары гаип булдылар. Тәхкыйк Раббыгыз Аллаһ 6 көн эчендә җирне вә күкләрне төзеде. Соңра буйрыгы гарешкә карарланды. Аллаһу Тәгалә төн караңгысы белән көнне каплар, ул төн көнне ашыгып өстәр, ягъни туктамыйча бер артлы килеп торырлар. Кояш, ай вә йолдызлар Аллаһ әмере буенча йөриләр. Агах булыгыз. Халык кылмак, һәр эшкә әмер бирмәк Аллаһ эше түгелме? Барча галәмне тәрбия итүче Аллаһ бәрәкәт иясе булды. Аллаһуга зарыйлык кылып, хаҗәтләрегезне сорагыз. Сорауда чиктән чыгучыларны Аллаһ әлбәттә сөйми. Мәсәлән, тәүбә итеп төзәлмичә җәһәннәм газабыннан имин булуны сорау һәм фарыз, ваҗиб вә сөннәт гамәлләрен үтәмичә җәннәт сорау һич тә дөрес булмый. Пәйгамбәрләр җибәреп ислак кылганнан соң, җир өстендә бузыклык кылмагыз. Газабыннан куркып, рәхмәтен өмет итеп Аллаһуга гыйбадәт кылыгыз һәм хаҗәтләрегезне сорагыз. Коръән юлы белән изге гамәлләр кылучыларга әлбәттә Аллаһуның рәхмәте якын. Ул Аллаһ яңгырдан алда җил җибәрер, рәхмәте белән шатландырмак өчен. Хәттәки ул җил яңгырлы авыр болытны алып килсә, сөрербез ул болытны үлгән, үләнсез шәһәр өстенә. Ул шәһәргә яңгырны яудырырбыз вә ул яңгыр белән төрле җимешләрне чыгарырбыз. Әнә шулай мәйетләрне чыгарырбыз. Шаят вәгазьләнерсез. Ул яңгыр белән җире яхшы булган шәһәрнең үләннәре, игеннәре үсәр. Тәрбияче Аллаһ әмере илә. Яхшы җир яңгырдан файдаланган кебек, яхшы кешенең күңеле Коръәннән файдаланыр. Җире начар булган шәһәрнең үләне вә игеннәре чыкмас, үсмәс, мәгәр кыйналып, зәгыйф булып бик аз үсәр. Имансыз кешенең яки начар кешенең күңеле Коръәннән файдаланмас. Аның хак сүзләрен ишетмәс, бәгъзе вакыт ишетсә дә, көчләнеп кенә ишетер, әмма кабул итмәс. Әнә шулай нигъмәтләребезгә шөкер итүче кавымнар өчен аятларыбызны ачык бәян кылабыз. Тәхкыйк Нухны кавымына рәсүл итеп җибәрдек. Әйтте: "И кавымым, фақат Аллаһуга гына гыйбадәт кылыгыз. Аллаһудан башка сезнең илаһегез юк. Каһәре зур булган туфан көненең газабы сезгә ирешер дип куркам" дип. Нух кавымының аксакаллары әйтте: "И Нух, без сине тәхкыйк адашкансың дип күрәбез" дип. Нух әйтте: "И кавымым, миндә адашмаклык юк, ләкин барча галәмне тәрбия кылучы Аллаһуның рәсүлемен. Сезләргә Раббымның хөкемнәрен ирештерермен вә сезләрне үгет нәсихәт кылырмын һәм Аллаһ белдерүе белән сез белмәгән нәрсәләрне белермен. Яки сез арагыздан үзегез кебек бер иргә Аллаһудан китап иңдерелүгә гаҗәпләнәсезме? Ул китап килде Аллаһ газабы белән сезне куркытмак өчен һәм Аллаһуга гөнаһлы булудан сакланырга юл күрсәтер өчен килде вә тәкъвалык кылганыгыздан соң Аллаһуның рәхмәтенә ирешмәклегегез өчен." Кавымы Нухны ялганчы диделәр. Нухны вә аңа ияргән мөселманнарны көймәдә туфан суыннан коткардык вә аятларыбызны ялган диючеләрне туфан суында батырдык. Тәхкыйк алар хакны күрми торган сукыр булдылар. Вә Гад кавымына кардәшләре Худны пәйгамбәр итеп җибәрдек. Худ әйтте: "И кавымым, фақат Аллаһуга гына гыйбадәт кылыгыз. Аллаһудан башка илаһегез юк. Әйе, Аллаһ газабыннан курыкмыйсызмы?" диде. Худның кавымыннан кафир булганнары әйтте: "И Худ, без сезне наданлыкта вә диваналыктасың дип беләбез, һәм дә сине ялганчы дип зан кылабыз" дип. Худ әйтте: "И кавымым, миндә диваналык юк, ләкин мин барча галәмне тәрбия кылучы Аллаһуның рәсүлемен. Сезгә Раббымның хөкемнәрен ирештерермен
һәм мин сезне яхшылыкка өндәп үгет нәсихәт кылучы, сүземдә ышанычлы пәйгамбәрмен. И гаҗәпләнәсезме арагыздан үзегез кебек бер иргә Аллаһудан китап индерелүгә? Ул китап сезне Аллаһу газабы белән куркытыр өчен индерелде. Яна хәтерләгез, Нух кавымын һәлак иткәннән соң Аллаһ сезне алар урынына китерде һәм сезне халык кылынышыгызда куәт белән артык кылды. Аллаһуның сезгә биргән нигъмәтләрен хәтерегездә саклагыз, шаят газаптан кутылырсыз. Әйттеләр: И Худ, безләрне бер Аллаһуга гына гыйбадәт кылыгыз дип буйрырга килдеңме? Вә аталарыбыз гыйбадәт кылган сыннарны ташлагыз дип әйтергә килдеңме? Безгә вәгъдә кылган газабыңны китер, әгәр дөрес сөйләүче булсаң, дип. Худ әйтте: Тәхкыйк сезгә Раббыгыздан газап вә ачуның килмәге тиешле булды. Әйе, сез үзегез вә аталарыгыз Аллаһ дип атаган сыннарыгыз хакында минем белән низаклашасызмы? Бит Аллаһ сыннарга гыйбадәт кылуның дөрестлеге хакында һичбер дәлил иңдермәде. Башыгызга киләчәк һәлакәтне көтегез. Мин дә сезнең белән бергә үземә тиешле дәрәҗәләрне көтүчеләрдәнмен. Худны вә аңа ияргән мөэминнәрне коткардык, үз рәхмәтебез белән вә аятларыбызны ялган диючеләрнең нәселен кистек. Һәлак итеп бетердек, чөнки алар иман китермәделәр. Вә Самуд кавымына кардәшләре Салихны пәйгамбәр итеп җибәрдек. Әйтте: И кавымым, фақат Аллаһуга гына гыйбадәт кылыгыз. Сезнең Аллаһудан башка илаһыгыз юк. Самуд кавымы Салих пәйгамбәрдән мөгъҗиза итеп ушбу таштан дөя чыгар диделәр. Салих дуга кылды, дөя чыкты, ләкин алар һаман иман китермәделәр. Тәхкыйк сезгә Аллаһудан минем пәйгамбәрлегемә галәмәт килде. Ушбу дөя сезгә галәмәт өчен җибәрелгән дөядер. Аңарга ирек бирегез. Аллаһ җирендә ашасын, явызлык белән аңарга кул тидермәгез, юкса сезгә рәнҗетүче газап ирешер. Гад кавымын һәлак иткәннән соң сезне халифа кылды вә сезне Хаҗаз белән Шам арасында булган җирләргә урнаштырды. Йомшак балчыклардан сарайлар, тауларны тишеп өйләр ясыйсыз. Аллаһу Тәгаләнең нигъмәтләрен хәтерегезгә алыгыз вә Аллаһ хөкемнәрен бузып җир өстендә бозыклык кылып йөрмәгез. Салих кавымыннан тәкәбберләнүче олуглары әйтте: Салихка иман китергән зәгыйф мөэминнәргә: Салихның пәйгамбәр икәнлегенә ышанасызмы? Мөэминнәр әйттеләр: Салих белән бирелгән мөгъҗизага ышанабыз дип. Тәкәбберләнеп иман китермәгәннәре әйттеләр: Сез иман китергән нәрсәләрне без инкар итүчеләрбез дип. Үзләре сорап алган дөяне үтерделәр һәм Раббыларының әмеренә каршы тәкәбберлек кылдылар вә: И Салих, безгә вәгъдә кылган газабыңны китер, әгәр рәсүлләрдән булсаң, диделәр. Һәм аларны зилзилә, каты селкетү тутты. Йортларыннан чыга алмыйча һәлак булдылар. Аннары Салих алейһиссалам аларны ташлап китте вә әйтте: Мин сезгә пәйгамбәрлегемне ирештердем һәм үгет нәсихәт кылдым, ләкин сез үзегезнең файдагызга нәсихәт кылучыны сөйми торган кавым икәнсез. Шуннан соң Салих алейһиссалам Мәккәгә барып үлгәнче анда торды. Вә Лутны үз кавымына пәйгамбәр итеп җибәрдек. Ул әйтте кавымына: Әйя, сез фәхиш эшне кыласызмы? Бу фәхиш эшне сездән элек галәмдә һич кем кылмады. Тәхкыйк сез хатыннарны ташлап, ирләргә шәһвәт белән якынлык кыласыз. Бәлки, әлбәттә, сез хактан үткән кавымсыз. Лут кавымының җавабы башкача булмады, мәгәр әйттеләр: Лутны һәм иптәшләрен шәһәрдән чыгарыгыз, чөнки алар үзләрен пак дип бездән җирәнгән булалар дип. Лутны вә әһлен коткардык, мәгәр хатынын коткармадык. Һәлакәттә калучылардан булды. Вә алар өстенә таш яудырдык. Гыйбрәт күзең илә карагыл явыз кафирләрнең ахыр хәле ничек булды. Вә Мәдьян шәһәренә кардәшләре Шугайбны пәйгамбәр итеп җибәрдек. Кавымына әйтте: И кавымым, фақат Аллаһуга гына гыйбадәт кылыгыз. Аллаһудан башка сезнең илаһыгыз юк.
Тәхқиқ сезгә Аллаһудан ачык мөгъҗизалар килде, үлчәүләрегездә тигезлек кылыгыз, кешеләргә нәрсә сатканда да ким үлчәмәгез вә Аллаһ рәсүлләр җибәреп, җир өстендә төзеклек кылганы соңында сез анда бузыклыклар кылмагыз. Бу хөкемнәр сезнең өчен хәерле, әгәр хак сүзгә ышанучылардан булсагыз. Мөэминнәрне куркытып, Аллаһ юлыннан туктатыр өчен вә Аллаһуга ышанган кешеләрне аның юлыннан барырга ирек бирмәс өчен һәм ислам динен үзгәртеп бозар өчен һәрбер юл өстендә, ягъни мөселманнарның дини эшләре өстендә утырмагыз вә һәм Аллаһуның сезгә биргән нигъмәтен, ярдәмен хәтерләгез. Бит әввәлдә аз идегез, Аллаһ сезне күбәйтте вә ихтибар илә карагыз. Аллаһуга вә Рәсүлгә карышып бузыклык кылучыларның ахыры ничек булды? Шугайб әйтте: Сезләрдән мин китергән Аллаһ хөкемнәренә ышанучы таифа вә ышанмаучы таифа булса, сез ышанучылар сабыр итеп түзегез. Хәтта Аллаһ арабызда хөкем иткәнгәчә. Ул хакимнәрнең иң хәерлесе. Шугайб кавымыннан ышанмаучы тәкәбберләре әйтте: Шугайб, үзеңне вә сиңа ияреп иман китергәннәрне шәһәребездән чыгарырбыз, яки безнең динебезгә кайтарылырсыз дип. Шугайб әйтте: Без сезнең динегезне яратмасак та, батыл динегезгә безне көчләп кайтарырсызмы? Юк, кайтара алмассыз дип. Шугайб әйтте: Аллаһ үзенең рәхмәте белән безне сезнең батыл динегездән коткарганы соңында янә шул батыл дингә кайтыйкмы? Әгәр сезнең батыл динегезгә кире кайтсак, Аллаһуга әллә ниләрне ифтира кылган булырбыз. Безгә сезнең батыл динегезгә кайтмак һич тә дөрес булмас. Мәгәр тәрбиячебез Аллаһ теләсә генә, ләкин батыл дингә кайтуны Аллаһ әлбәттә теләми. Аллаһу Тәгалә һәр нәрсәне белеме белән чорнап алды. Без Аллаһуга тәвәккәл кылдык, сездән курыкмыйбыз. Раббыбыз, безнең белән кавымыбыз арасында булган хәлне хаклык белән хөкем ит. Син әлбәттә эшне ачыклаучыларның хәерлесесең. Шугайб кавымыннан олуг кафирләре әйттеләр: Әгәр Шугайбкә иярсәгез, тәхқиқ шул сәгатьтә үк һәлак булырсыз дип. Ягъни ислам диненә керүдән үз кавымнарын үлем җәзасы белән куркытып тыйдылар. Ул кафирләрнең башына зилзилә купты вә өйләреннән дә чыга алмыйча бөгелеп төшеп һәлак булдылар. Шугайбны ялганчы диюче кафирләр шәһәрләрендә гүя тормаганда кебек булдылар. Шугайбны ялганчы диюче кафирләр һәлак булучылар. Шугайб әйтте: Кавымым, мин сезгә Аллаһ хөкемнәрен ирештердем һәм сезне үгет насихат кылдым. Инде мин Аллаһуга ышанмаган вә миңа дошман булган кафирләрнең һәлак булулары өчен ничек кайгырыйм? Шәһәрләргә һич пәйгамбәрләр җибәрмәдек, мәгәр җибәрсәк тә инкар иткәннәре өчен ул шәһәр кешеләрен бәла-каза белән мөбтәлә кылдык. Шул эшебезне белсәләр, шаят Аллаһ хөкемнәрен инкар итүдән туктарлар, түбәнчелек илә Аллаһуга кайтырлар. Соңра авыр хәлләрен яхшы хәлгә алыштырдык. Хәтта ки үзләре вә маллары күбәйде, ләкин янә шөкер итмәделәр вә әйттеләр: Бәла-казаның ирешүе дә, шатлыкның ирешүе дә пәйгамбәрләргә каршылык күрсәткәннән түгел, бәлки табигать гадәтедер. Ата-аналарыбызга да бәла-каза ирешкән дип, аларны кинәттән тоттык, сизмичә дә калдылар. Әгәр шәһәр кешеләре иман китереп Аллаһуга тәкъвалык кылсалар иде, әлбәттә аларга җирдән вә күктән бәрәкәт ишекләрен ачар идек. Ләкин Аллаһ хөкемнәрен ялган диделәр, аларны газап белән тоттык, кафирлекне кәсеп иткәннәре өчен. Имин булырлармы Аллаһ хөкемнәрен инкар итүче шәһәр кешеләре йоклаган хәлләрендә безнең газабыбызның килүеннән? Яки ул шәһәрләр кешеләре имин булырлармы аларга газабыбызның килүеннән көндез уен-көлкедә булган вакытларында? Яки алар Аллаһуның хәйлә мәкреннән имин булырлармы? Һичбер инсафлы кеше Аллаһ мәкреннән курыкмыйча имин тормас, мәгәр һәлак буласы кавымнәр генә Аллаһ мәкреннән курыкмыйча тыныч торырлар. Халыклары һәлак булган җиргә соңыннан хуҗа булган кешеләргә Аллаһу Тәгаләнең: Әгәр теләсәк, гөнаһлары өчен һәлак итәрбез һәм күңелләрен мөһерләрбез.
аннары хак сүзне ишетми торган булырлар дигән хәбәре килмәдеме? И Мөхәммәд галәйһиссәлам, ушбу үзебез һәлак иткән шәһәр хәбәрләрен сиңа сөйлибез. Тәхқиқ рәсүлләре аларга ачык дәлилләр вә мугъҗизалар белән килделәр. Иман китерер булмадылар әввәлдә Аллаһ аятларын ялган дигәннәре өчен. Әнә шулай Аллаһ кафирләрнең күңелләрен мөһерләр, һич нәрсә аңламаслар. Ул кафирләрнең күбрәген гәһетле тапмадык. Бәлки гәһетсез вә вәгъдәсез таптык вә тәхқиқ аларның күбрәген камил фасиқлар таптык. Вә югарыда сөйләнгән пәйгамбәрләрдән соң Фиргавун белән аның улыларын хак дингә өндәр өчен Хәзрәти Мусаны пәйгамбәр итеп җибәрдек аятларыбыз вә мугъҗизаларыбыз белән. Без җибәргән нәрсәләргә зулым кылдылар. Гыйбрәт күзе илә карагыз, бузыклык кылучыларның ахыры ничек булды? Муса Фиргавунга әйтте: "Эй Фиргавун, мин барча галәмне тәрбияләүче Аллаһуның рәсүлемен. Аллаһуга хак булмаган сүзне миңа әйтмәү тиешле. Мәгәр хак сүзне әйтү миңа бөҗептер. Раббыгыздан мин сезгә ачык мугъҗизалар китердем. Эй Фиргавун, минем белән Якуб балаларын җибәр." Фиргавун Якуб балаларын авыр эшләрдә эшләтеп үзенә гыйбадәт кылдырып тота иде. Шуның өчен Муса аларны алып китәргә теләде. Фиргавун әйтте: "Әгәр мугъҗиза китергән булсаң, ул мугъҗизаны хәзер күрсәт, күрик. Әгәр мин пәйгамбәр дигән сүзеңдә дөрес булсаң", дип. Муса таягын җиргә салды. Шул вакыт таяк зур ала йылан булды. Барчасы качтылар. Фиргавун үтенгәч Муса таягын тотты, яна таяк булды. Яна Муса изүеннән кулын чыгарды. Шул вакыт аның кулын кояш кебек ялтырый торган итеп күрделәр. Фиргавун кавымының улылары әйттеләр: "Тәхқиқ бу Муса бек оста сихерчедер" дип. "Сезне Мисырдан куып чыгармакчы була. Бу хакта нинди киңәш бирәсез?" диделәр. Фиргавунга әйттеләр: "Муса белән кардәш Харунның эшләрен ашыктырма вә шәһәрләргә кешеләр җибәр, Муса янына җыелсыннар. Сиңа һәр оста сихерчене китерерләр" дип. Сихерчеләр Фиргавунга җыелып килделәр вә әйттеләр: "Әгәр Мусаны җиңсәк, әлбәттә безгә бәясе кирәк булыр" дип. Фиргавун әйтте: "Әгәр җиңсәгез, әлбәттә сезгә бәясе булыр һәм әлбәттә минем якыннарымнан булырсыз" дип. Сихерчеләр әйттеләр: "Эй Муса, синме әввәл таягыңны ташлыйсың, яки без әввәл ташлыйкмы?" Муса әйтте: "Сез ташлагыз." Ташлаганнары заманда кешеләрнең күзләрен сихерләделәр вә куркыттылар һәм көчләре җиткәнчә улуг сихерне күрсәттеләр. Ташлаган таяк вә арканнары барчасы йылан булып күренделәр. Мусага: "Таягыңны җиргә ташла" дип вахи кылдык. Муса таягын ташлады исә, зур йылан булып, сихерчеләрнең йылан булып күренгән таяк вә арканнарын йотып бетерде. Хаклык өскә чыгып, аларның сихергә таянып эшләгән ялган эшләре батил булды, юкка чыкты. Шул урында сихерчеләр җиңелделәр вә хур булып кайттылар. Фиргавунның сихерчеләре Мусаның мугъҗизасын күргәч, иман китерделәр һәм Аллаһуга сәҗдәгә егылдылар. "Бөтен галәмне тәрбия итүче Аллаһуга иман китердек" диделәр. Фиргавун: "Миңа иман китердегезме?" дип сорады. Сихерчеләр: "Муса вә Харунның Раббысына иман китердек" диделәр. Фиргавун әйтте: "Мин рөхсәт бирмичә Мусага иман китерәсезме? Тәхқиқ, сез шәһәрдән хәйлә мәкер курып килгәнсез. Ул шәһәрдән халыкны чыгармаклыгыгыз өчен бик тиз белерсез сезгә ни кылганымны. Әлбәттә мин сезнең уң кул вә сул аякларыгызны, яки сул кул вә уң аякларыгызны кисәрмен, соңра барчагызны асармын." Сихерчеләр әйттеләр: "Ассаң асарсың, Аллаһуга кайтабыз, синең асуыңнан курыкмыйбыз." "Эй Фиргавун, син безне шелтә кылмыйсың, башка нәрсә өчен, мәгәр шелтә кылсаң Раббыбыздан килгән аятларга иман китергәнебез өчен генә. Эй Раббыбыз, Фиргавун кылган газапка чыдарга безгә сабырлык бир һәм безне мөселман булган хәлебездә үтер." Фиргавун иман китергән сихерчеләрне әйткәнчә газаплап үтерде. Карагыз, иманнары нинди көчле булган, Фиргавунның газаплап үтерүеннән һич курыкмаганнар, иманнарына кире дүнмәгәннәр. Фиргавун кавымыннан олылары әйттеләр: "Эй Фиргавун,
Мусаны ва аның кавмен җир өстендә бозыклык кылсыннар һәм сиңа ва сыннарга гыйбадәт кылуны куйсыннар өчен аларны калдырасыңмы? Ягъни үтерергә кирәк диделәр. Фиргавун әйтте: Тиздән кыз балаларын калдырып, ир балаларын үтерербез. Без әлбәттә алардан өстенбез, көчлебез дип. Муса үзенең кавменә әйтте: Аллаһудан ярдәм сорагыз һәм залимнәрнең зулымына чыдагыз. Бит җир Аллаһу Тәгаләнеке. Ул җиргә үзе теләгән бәндәсен хуҗа кылыр, эшнең ахырындагы шатлык ва уңыш тәкъва мөэминнәргә. Муса кавме әйтте: Эй Муса, без син килгәнче дә бу Фиргавун кавменнән күп зулым күрдек, һәм син килгәч тә зулым күрәбез дип. Муса әйтте: Раббыгызның сезнең дошманнарыгызны тиздән һәлак итмәклеге өметле, һәм алар урынына сезне хәлифә итмәклеге. Аллаһ сезне күзәтер. Ничек эш кылырсыз икән? Тәхкыйк, Фиргавун кавмен ачлык белән ва бакча җимешләрен уңышсыз итү белән бәлаләндердек, вәгазьләнеп иман китерсеннәр өчен. Әгәр аларга шатлык, байлык килсә, бу безгә тиешле, үзебезнең яхшылыгыбыздан килде. Әгәр яманлык ирешсә, бу яманлык Муса белән аның иярченнәреннәндер дип шомланырлар. Әгәх булыгыз, аларның шомланулары Аллаһу хузурында. Әмма аларга ирешкән яманлык үзләренең кәсебе өчен Аллаһудан ирешә, ләкин күбесе Аллаһудан ирешә дип белмәсләр. Фиргавун кавме кафирләр әйттеләр: Безне сихерләр өчен берәр галәмәт китерсәң дә, без барыбер сиңа ышанучы кешеләр түгелбез. Аларга су басканын, саранча, бет, бакаларны һәм кан җибәрдек. Буларны айрым-айрым ачык галәмәтләр итеп җибәрдек. Бу галәмәтләрне күргәннән соңында да тәкәбберләнеп азган кафир кавме булдылар. Аларга Аллаһуның газабы килгәндә әйттеләр: Эй Муса, безнең өчен Раббыңа дуга кыл. Ул сиңа дуга кыл дип әмер иткәне өчен. Әгәр безнең өстебездәге газапны җибәрә алсаң, әлбәттә сиңа иман китерербез һәм Якуб балаларын да синең белән әлбәттә җибәрербез дип. Муса дугасы аркасында алардан газапны алсак, киләсе газап вакытында шул вакытта алар гәһетләрен сындыралар, сүзләрендә тормыйлар. Аларны суга батырып, алардан үчебезне алдык. Аятларыбызны ялган диеп, аннан гафил булганнары өчен. Ягъни ислам диненең хаклыгыннан да ва үзләренә киләчәк газаптан да гафилләр. Фиргавун Якуб балаларына шәһәрдән чыгып китәргә рөхсәт бирмәгәч, Муса галәйһиссәлам Якуб балалары белән төнлә шәһәрдән чыгып китте. Фиргавун сизеп артларыннан куа чыкты. Муса бер зур су буена килеп җиткәч, таягы белән суга сукты һәм суда 12 юл булды. Шул юлдан чыктылар. Фиргавун атлы гаскәре белән килеп җитеп шул юллардан кергәннәр иде, су аларны кысып, батырып һәлак итте. Фиргавун заманасында зәгыйф саналган Якуб балаларын мәшрик тарафында булган Шам шәрифкә ва мәгриб тарафында Фәләстин җирләренә хуҗа кылдык. Ул шәһәрләрне без бәрәкәтле кылдык һәм Якуб балалары сабыр иткәннәр өчен аларга Аллаһ тарафыннан вәгъдә ителгән яхшы сүзләр ва ярдәм тәмам булды. Фиргавун үзе ва кавме төзегән биналарны һәм күтәреп ясаган бакчаларын һәлак иттек. Якуб балаларын дәрьядан үткәрдек. Дәрьядан үтеп киткәч, сынга табынучы кавым янына бардылар һәм сынымнарга кызыктылар. "И Муса, син дә безгә шундый сыным ясап бир", диделәр. Муса әйтте: "Тәхкыйк сез бик надан кавымсыз, шунлыктан мәгънәсез сүзләрне сөйлисез. И кавмым, аларның эшенә кызыкмагыз. Аллаһу Тәгалә аларны сынымнары белән бергә һәлак итәчәк һәм аларның кылган гамәлләре һәрберсе батил, яраксыз." Яна әйтте: "Аллаһудан башканы сезнең илаһы кылырга өстәрменме? Ва ул сезне заманыгызда бөтен кешеләрдән артык кылды. И Якуб балалары, без сезне Фиргавун кавменнән коткардык, алар сезне каты газап белән газап кылыр иделәр. Кыз балаларыгызны калдырып, ир балаларыгызны үтерер иделәр. Ушбу эшләрдә Аллаһ тарафыннан улуг бәла ва сынау бар сезнең өчен. Мусаны Тур тавында 30 кич вә 30 көн тотмак белән вәгъдә кылдык. Вә ул 30 көнне яна 10 көн кушып тәмам иттек. Раббысының вәгъдәсе 40 кичтә тәмам булды." Муса Тур тавына киткәндә, кардәше Харунга әйтте: "Кавмым арасында
минем урынымда кал һәм аларның эшләрен төзек кыл вә бозыклык кылучылар юлына кермә. Муса, вәгъдә кылынган урыныбызга килгәч, Раббысы аңа сөйләде, ягъни сөйләштеләр. Муса Аллаһыны күрергә теләп әйтте: «Эй Раббым, миңа күрен, мин сиңа карыйм», дип. Аллаһ әйтте: «Юк, мине күрә алмассың, ләкин тауга карагыл. Әгәр тау урынында тора алса, мине күрерсең». Мусаның Раббысы тауга һәйбәт нурын төшергәч, тауны кисәкләр кылды. Вә Муса һушы китеп егылды. Муса акылына килгәч әйтте: «Эй Раббым, сине һәрбер кимчелектән паксың дип беләмен. Сиңа тәүбә иттем вә минем өммәтем арасында иң әүвәлге, сиңа тәүбә иттем вә мин өммәтем арасында иң әүвәлге мөэминмен». Аллаһ Мусага әйтте: «Эй Муса, кешеләргә пәйгамбәр итеп җибәрербез вә үзем белән сөйләшергә сине ихтыяр кылдым. Без биргән китапны куәт белән тот вә без биргән нигъмәтләргә шөкер итүчеләрдән бул». Мусага Тәурат такталарында һәр нәрсәне яздык. Вәгазне вә һәр нәрсә бәян иттек. Аны ал, куәт белән һәм кавмыңа да Тәурат белән гамәл кылырга буйыр. Тәуратның күркәмрәк хөкемнәрен алсыннар. Мин сезгә тиздән күрсәтермен фасиклар йорты җәһәннәмне. Тәурат хөкемнәрен бузып фасик булмагыз. Җир өстендә хаксыз тәкәбберләнеп йөргән кешеләрне бик тиз аятларыбыздан дүндерербез. Хак сүзләрдән күңелләрен биздерербез. Әгәр алар мугҗизаларны күрсәләр, ышанмаслар. Әгәр хак юлны күрсәләр, аны үзләренә юл итеп алмаслар. Әгәр азгынлык, адашу юлын күрсәләр, аны үзләренә юл итеп алалар. Аларның шундый булуы ялганлап аятларыбызны инкар кылганнары вә аятларның хикмәтеннән гафил булганнары өчен. Аятларыбызны вә ахирәткә барачакларын ялган диючеләрнең эше, гамәле җуелды. Файдасы калмады. Аларга җәза булырмы? Әлбәттә булыр, кылган эшләре буенча гына. Муса тауга киткәч, кавме алтын-көмештән бузау ясадылар. Ул бузауның тавышы бар иде. Бузау шулай ясалган иде, аңарга җил кирип, эченнән тавыш чыга иде. Әйе, алар күрмиләрме, бузау алар белән сөйләшми, һәм аларны туры юлга күндерергә дә көче җитми. Гаҗәп, һич нәрсәгә ярамаган нәрсәне илаһы тоттылар һәм шуның өчен залим булдылар. Аларның кулларына сугылгач һәм шиксез адашканлыкларын белгәч әйттеләр: «Әгәр безгә Раббыбыз рәхмәт кылмаса һәм гөнаһларыбызны ярлыкамаса, әлбәттә һәлак булучылардан булырбыз». Муса кавме янына ачу вә кайгы белән кайткач әйтте: «Мин киткәч нинди кабахәт эш эшләгәнсез? Раббыгызның эшендә ашыктыгызмы? Аллаһ вәгъдә кылган 40 көнне көтәргә күпсендегезме?» Вә ачуыннан кулындагы Тәурат такталарын ташлады һәм кардәше Харун галәйһиссәламның сакалыннан тотып үзенә тартты. Харун әйтте: «И анам улы кардәшем, тәхкыйк бу кавм мине зәгыйфкә санады һәм бузау ясауларыннан тыйганым өчен мине үтерә башладылар. Минем өчен дошманнарны шатландырма вә мине залим кавемнәр җөмләсеннән санама». Муса әйтте: «Я Рабби, мине вә кардәшем Харунны ярлыка вә безне рәхмәтеңә кергез. Син рәхим кылучыларның иң рәхимлесесең». Бозауны Аллаһ урынына тотучыларга дөньяда Аллаһның ачуы вә хурлыгы иреште. Әнә шулай җәза кылачакбыз Аллаһның тиңдәше бар дип ифтира кылучыларны. Бозык эшләрне эшләүчеләр тәүбә итеп гамәл кылу нияте белән Коръәнгә иман китерсәләр, шуның соңында Раббың әлбәттә ярлыкаучы, рәхимле. Мусаның ачуы басылгач, әввәлдә атып ташланган Тәурат такталарын кулына алды. Ул Тәуратта Аллаһудан курыккан кешеләр өчен һидаяткә күнелү тәртипләре һәм Аллаһның рәхмәте язылган иде. Муса тауга барганда кавме эченнән 70 ирне үзе белән алды. Ул ирләрне зилзилә тоткач, ягъни Аллаһның тауга төшкән нуры белән көеп үлгәч, Муса әйтте: «Эй Раббым, әгәр ул ирләрне вә мине һәлак итәргә теләсәң, әлбәттә, аларның миңа юлдаш булуларыннан элек һәлак итәр идең. Я Рабби, безләрдән гакылсызлар кылган эш өчен безне һәлак итәрсеңме? Аларның сине күрергә теләүләре үзең теләгән бер фитнә сынаудыр.
Аның белән үзең теләгән кешене адаштырырсың вә үзең теләгән кешене һидаяткә салырсың. Син генә безнең ярдәмчебезсең, безне ярлыкка һәм рәхмәт кыл. Син ярлыкаучыларның иң хәерлесесең. Я Рабби, безгә һидаятле күркәм тормышны насыйп ит, һәм ахирәттә күркәм тормышны бир. Тәхкыйк без синең хөкемнәреңә итагать иттек, туры юлыңа күндек. Аллаһу Тәгалә әйтте: Үзем теләгән кешегә газабымны ирештерермен, һәм рәхмәтем дә киңдер, һәр нәрсәне сыйдырды. Ул рәхмәтебезне кәфердән вә Аллаһ хөкемнәрен бузудан сакланучы тәкъва кешеләргә бик тиз бирербез. Ул тәкъва кешеләр зәкатларын бирерләр һәм безнең аятларыбызга ышанырлар. Укый яза белмәгән Рәсүлебез Мөхәммәд галәйһиссәламгә ияргән кешеләргә рәхмәтебез ирешер. Кулларындагы Тәурат, Инҗил китапларындагы Рәсүлнең сыйфатлары язылганын табарлар. Мөхәммәд галәйһиссәлам аларны гөнаһлы эшләрдән тыяр вә саваплы эшләргә өндәр, яхшы пак нәрсәләрне аларга хәләл кылыр, зарарлы пычрак нәрсәләрне аларга харам кылыр. Аларда булган авырлыкны вә диндәге каты хөкемнәрне алардан бетерер, Рәсүлгә ышанып аны зурласалар вә аңа ярдәм итсәләр, һәм ул китергән һидаят яктылыгы булган Коръән хөкемнәренә иярсәләр, алар өстенлек табучылар. Әйт, и кешеләр, тәхкыйк мин барыгызга, бөтен дөнья кешеләренә Аллаһудан җибәрелгән Рәсүлмен. Җир вә күкләр байлыгы Аллаһ милке. Аллаһудан башка илаһ юк. Ул тергезә вә үтерә. Аллаһуга һәм укый яза белмәгән Рәсүленә ышаныгыз. Аллаһуга вә аның сүзләренә ышана, аңа иярегез, шаят туры юлга күнәрсез. Муса кавымыннан бер җәмәгать бар. Алар кешеләрне хак дингә өндәрләр һәм хаклык белән гаделлек кылырлар. Без Якуб балаларын 12 кабиләгә бүлдек вә Мусаның кавымы су сораганда, без Мусага вахи кылдык. Таягың белән ташка сук. Ул таштан 12 чишмә акты. Тәхкыйк һәр кабилә үзенең чишмәсен белде вә аларны кояш кыздырмасын өчен болыт белән күләгәләдек һәм ширбәт илә кош итен иңдердек вә ашагыз без биргән яхшы ризыклардан дидек. Алар безгә зулым кылмадылар, ләкин ризыклар хакында Аллаһ хөкеменә хыянат итеп үзләренә зулым иттеләр. Янә хәтерләгез шуны. Аларга әйтелде: Ошбу шәһәрдә торыгыз, һәм ул шәһәрдә теләгәнегезчә ашагыз вә Я Рабби, хаталарыбызны ярлыка дип әйтегез. Вә шәһәр капкасыннан кергәндә түбәнчелек белән керегез. Шулай булсагыз, хаталарыгызны ярлыкарбыз, изгелек кылучыларга нигъмәтләребезне арттырып бирербез. Аларның залимнәре адаштырды, шәһәргә кергәндә әйтер өчен Аллаһ өйрәткән сүзне башка сүзгә. Зулым итүләре сәбәпле без аларга күктән газап җибәрдек. И Мөхәммәд галәйһиссәлам, дәрья буена утырган авыл халкының хәленнән сорагыз. Алар шимбә көн Аллаһ хөкемен буздылар. Балыклар шимбә көн яр буена килеп суның өстенә чыгар иделәр, әмма башка көнне су өстенә чыкмас иделәр. Яһүдләр гыйбадәт өчен вә бәйрәм итәр өчен үз белдекләре белән җомга көн урынына шимбә көнне билгеләделәр. Шул сәбәпле Аллаһ аларга шимбә көнне гыйбадәтне генә фарыз итеп, дөнья эшен вә балык тотуны харам кылды. Алар шимбә көнне су өстенә чыккан балыкларны йылымнар белән чорнап куеп, икенче көнне ала торган булганнар. Бу эшләре аларның Аллаһуга каршы хәйлә мәкерләре иде. Бузыклык кылучы фасикларны әнә шулай сыныйбыз. Шимбә көн балык тотарга катнашмаган бер таифа балык тотучыларга каршылык күрсәткән кешеләргә әйтте: Аллаһ һәлак итәчәк яки каты газап кылачак кавымны нигә вәгазлисез? Вәгазләүчеләр әйттеләр: Раббыгызга гозер күрсәтер өчен вәгазлибез, бәлки вәгазләнеп шимбә көн балык тотудан туктарлар. Ишеткән вәгазне онытып яки инкар итеп, залимнәр шимбә көнне балык тоткан чакларында балык тотудан тыеп, вәгаз сөйләүчеләрне коткардык. Балык тотучы залимнәрне каты газап белән тоттык Аллаһуга каршы бузыклык кылганнары өчен. Тыелган эштән тыелудан тәкәбберләнгән чакларында без аларга әйттек: Хур булганыгыз хәлдә маймыл булыгыз. Маймыл булдылар. Янә хәтерләгез, Раббыгыз әйтте: Якуб балалары өстенә кыямәт көненә чаклы каты газап кылучыны әлбәттә җибәрербез.
Тәхқиқ Раббың тиз үч алучы ва тәүбә итүчегә рәхимле ва ярлыкаучы. Без аларны күп фиркаларга бүлдек. Алар арасында изгеләре бар, ягъни ислам динен кабул итүчеләре, һәм башкачалары да бар, ягъни залимнәре. Без аларга күп нигъмәтләр, күп яхшылыклар ва күп яманлыклар, газаплар бирдек, шаят кафирдән иманга кайтырлар дип. Әүвәлге яһүдләр урынына икенче төрле яһүдләр калды. Алар Тауратка ия булдылар ва Таурат хөкемнәрен дөнья малына алыштырдылар ва риба, ришвәт алдылар. Әгәр аларга әүвәлдә алган маллары кебек мал килсә, әле дә аны алырлар. Ягъни мал өчен Таурат хөкемнәрен үзгәртәләр һәм безнең гөнаһларыбыз ярлыканыр, чөнки безнең иманыбыз бар диләр. Әйя, алардан гахит алынмадымы? Аллаһуга хак сүзне генә сөйләргә дип. Ва Таурат хөкемнәрендә өйрәнделәр бит. Аллаһуга мәхлукны тиңләштерүдән һәм гөнаһлардан сакланучы тәкъва кешеләр өчен хәерледер. Шуны яхшы аңламыйсызмы? Аллаһ китабы Коръән хөкемнәренә нык ябышып, намазларын вакытында үтәгән мөэминнәр һидаятлеләр бит. Без төзәлүче ва төзәтүче яхшы кешеләрнең изгелекләрен әлбәттә юк итмибез. Шуны да хәтерләгез. Без тауны урыныннан сөреп, яһүдләр өстенә күтәрдек. Гүя алар өстендә булып торды. Әгәр Таурат белән гамәл кылырга ризалык белдермәсәләр, тауның өсләренә төшәчәген белделәр. Тауратны куәт белән тутыгыз ва аның белән ныклап гамәл кылыгыз һәм Тауратта булган Аллаһ хөкемнәрен кешеләргә ирештерегез, кафирдән ва гөнаһлардан сакланмаклыгыгыз өчен. Яна хәтерләгез, Раббың Адәм балаларының аркасыннан балаларын алды. Ягъни һәрбер бала атасының арка суыннан дөньяга килделәр ва бу эшкә үзләрен шаһид итте һәм әйтте: "Әйе, мин түгелме сезнең Раббыгыз?" Кешеләрнең рухлары әйтте: "Я, әлбәттә безнең Раббыбыз синсең. Ва сезнең бу сүзегезгә шаһид булдык һәм Раббыбыз хакында һич нәрсә белмәдек, гафил булдык" дип кыямәт көнендә әйтмәвегез өчен Коръән белән хәтерегезгә төшердек. Яки тәхқиқ бездән әүвәл аталарыбыз мөшрик булдылар, без аларның балалары булып, алардан соң алар юлыннан йөридек. Әйе, син безне аталарыбызның батыл ялган гамәлләре өчен һәлак итәсеңме дип кыямәт көнендә әйтмәвегез өчен Коръән белән сезгә барында төшендердек. Әнә шулай аятларны ачык аңлатып бәян кылырбыз, шаят кешеләр азгынлык эшләрен, адашу юлларын ташлап Аллаһуга ва Коръән юлына кайтырлар. Кешеләргә без аңа аятлар биргән бер кешенең хәбәрен укы. Ул кеше без биргән аятлардан аерылды ва шайтан аны үзенә ияртте. Залим һәм азгыннардан булып китте. Әгәр теләгән булсак, ул кешене биргән аятларыбыз белән бөек дәрәҗәгә күтәрер идек. Ләкин ул дөньяга бирелде һәм нәфесенә иярде. Аның мисалы эт кебек. Этне урышсаң да, урышмасаң да телен салындырыр. Ушбу мисал безнең аятларыбызны ялган диючеләрнең, ягъни Коръән белән вәгазьләнмәүче ва аның белән гамәл кылмаучы кешеләрнең мисалы. Коръәндәге хәбәрләрне сөйлә, шаят фикерләп аңларлар. Аятларыбызны ялган диюче кешеләрнең мисалы нинди яман мисал. Эт кебекләр диелде. Хакны инкар итүләре белән үзләренә үзләре зулым кылыр булдылар. Аллаһу Тәгалә кемне туры юлга салса, ул кеше әлбәттә туры юлдадыр. Ул кемне адаштырса, ул адаштырган кешеләр һәлак булучылар. Тәхқиқ кешеләрдән ва җиннәрдән күпләрне җәһәннәм өчен бар иттек. Аларның акыллары бар, ләкин хакны аңламыйлар. Аларның күзләре бар, ләкин гыйбрәтләрне күрмиләр. Аларның колаклары бар, ләкин Аллаһ сүзләрен ишетмиләр. Алар хайван кебекләр. Бәлки хайваннарга караганда да файда белән зарарны айыра алмауда гакылсызраклар. Чөнки бер хайван да утка керми. Динсез кешеләр утка керергә хәзерләнәләр. Алар камил гафилләр. Үз киләчәкләрен һич тә уйлап карамыйлар. Аллаһуның күркәм исемнәре бар. Шул исемнәр белән дуга кылыгыз. Әмма Аллаһуга тиешсез исем бирүчеләрдән качыгыз. Аллаһуга тиешсез исем биргәннәр өчен җәза кылынырлар.
Biz бар кылган кешеләрдән бер җәмәгать бардыр ки, кешеләрне Коръән белән гамәл кылырга чакырырлар һәм үзләре дөрестлек белән Коръән өйрәткәнчә гамәл кылырлар. Аятларыбызны ялган диюче кешеләрне акырынлык илә газапка тартырбыз, үзләре белмәгән яктан. Вә аларга михләт бераз вакыт бирербез. Алар исә алданып һаман гөнаһта булырлар, бит минем тутмагым мәхкәм вә тазадыр. Әллә алар фикерләп, уйлап карамыйлармы? Үзләренең юлдашлары Мөхәммәд галәйһиссәламдә диваналык юклыкны. Ул Аллаһуга карышканнарны җәһәннәм газабы белән куркытучы гына, дингә көчләүче түгел. Әллә ул кафирләр җир вә күкләрнең төзелешенә игътибар илә карамыйлармы? Әгәр фәһемләп карасалар, әлбәттә, аларны төзүче Аллаһуны белер иделәр. Вә җирдәге төзелешләргә дә карамыйлармы? Вә әҗәлләре ихтимал бик якындыр. Аңа да карамыйлармы? Инде Коръәнгә иман китермәсәләр, нәрсәгә иман китерерләр? Аллаһ бер кешене адашу юлына салса, аны туры юлга салучы булмас. Аллаһ аларны азгынлыкларында калдырыр. Ни дә эшли алмыйча хайран булып йөрерләр. И Мөхәммәд галәйһиссәлам, синнән кыямәт көне кайчан була дип сорыйлар. Әйт, кыямәтнең кайчан булачагын фақат Аллаһ үзе генә белә. Кыямәтнең вакытын фаш итәргә Аллаһудан башка һичбер затның көче җитмәс. Җир вә күкләр мәхлукларына аны белмәк бик авыр. Кыямәт сезгә аңсыздан, кинәттән килер. Гүя син кыямәттән хәбәрдар, аны синнән күп сорыйлар. Әйт, кыямәт вакытын белмәк Аллаһуга хастыр. Ләкин Аллаһуга хас икәнен күп кешеләр белмиләр. Әйт, мин үземә файданы да вә зарарны да китерүче түгелмен. Ул Аллаһ эшедер. Ул нәрсә теләсә миңа шул ирешер. Әгәр мин яшерендәге файдаларны белә торган булсам, әлбәттә, үземә күп файдаларны булдырыр идем, һәм миңа һичбер зарар ирешмәс иде. Бит мин фақат кафирләрне җәһәннәм белән куркытучы вә мөэминнәрне җәннәт белән сөендерүчемен. Сезне бер Адәм галәйһиссәламнан халык кылучы вә Адәмнең сул кабыргасыннан хатыны Һаваны бар итүче Аллаһ, ул Һава илә Адәмнең күңеле карар тапсын өчен. Кайчан Адәм Һавага якынлык кылды исә, Һава җиңел йөкле булды. Һава ул йөк белән ничә вакытлар үткәрде. Йөге авырайгач, Адәм вә Һава икәүләп тәрбиячеләр булган Аллаһуга дуга кылдылар. И Раббыбыз, әгәр безгә бер яхшы бала бирсәң, әлбәттә шөкер итүчеләрдән булыр идек. Аллаһу Тәгалә аларга яхшы бала биргәч, аларга бирелгән балада Аллаһуга бер нәрсәне шәрик кылдылар. Ягъни шайтан куткысы белән баланың исемен Габдул Харис куштылар. Шайтан кылы дигән сүз. Аллаһу Тәгалә мөшрикләр кылган ширекләрдән пак. Ул мөшрикләр һич нәрсәне бар итәргә көче җитмәгән нәрсәләрне Аллаһуга тиң кылалармы? Бәлки ул нәрсәләр үзләре халык кылынганнар. Вә ул нәрсәләр мөшрикләргә ярдәм бирергә кадир түгелләр, вә ул нәрсәләр үзләренә дә ярдәм кыла алмаслар. Әгәр мөшрикләрне һидаят туры юлга өндәсәгез, алар сезгә һич иярмәсләр. Сезгә барыбердер, аларны һидаяткә өндәсәгез дә яки дәшмичә тик торсагыз да, сезгә иярмәсләр. И мөшрикләр, тәхқиқ Аллаһудан башка сез гыйбадәт кыла торган сыннар, сезнең кебек үк мәхлуклардыр. Ул сыннарыгыздан дуга кылып сорагыз, сораганыгызны бирсеннәр. Әгәр аларны илаһы тотуда эшегез дөрес булса. Әллә ул сыннарның йөрергә аяклары бармы? Тотарга куллары бармы? Күрергә күзләре бармы? Һәм ишетергә кулаклары бармы? Әлбәттә берсе дә юк. Әйт, үзегезнең Аллаһуга тиңләштергән сыннарыгызны чакырыгыз, аннары миңа һич михләт вакыт бирмичә хәйлә мәкерләрегезне кылыгыз. Тәхқиқ минем ярдәмчем, миңа Коръән иңдерүче Аллаһу Тәгалә. Вә ул Аллаһ изге яхшы бәндәләрен саклар. Аллаһудан башка сез гыйбадәт кыла торган сыннар сезгә ярдәм итәргә кадир түгелләр, һәм үзләренә дә ярдәм итә алмаслар. Әгәр мөшрикләрне Коръән юлына чакырсагыз, аны ишетмәсләр. Вә күрерсең, алар сиңа карарлар, ләкин хакны күрмәсләр. И Мөхәммәд,
Синең эшең гафу сораучыларны гафу итү булсын вә яхшылыкка өндәү булсын. Һәм хакны аңламаучы җаһилләрдән, наданнардан кисел, алар белән булышма. Әгәр Аллаһ кушкан эшләрдән сине туктатыр өчен сиңа шайтанның вәсвәсә низагы килсә, Аллаһуга сыгын. Шиксез, Аллаһ һәр нәрсәне ишетүче вә белүче. Әгәр тәкъва мөэминнәргә шайтаннан вәсвәсә ирешсә, шул вакыт ярдәм сорап Аллаһуны зикр итәрләр. Шундый хәлдә басират илә, ягъни күреп, белеп эш кылырлар. Шайтаннар наданнарны азгынлыкка өндәделәр. Соңра өндәүләрендә һич кимчелек кылмыйлар. И Мөхәммәд галәйһиссәлам, әгәр син аларга вахи белән аят китермәсәң, мөшрикләр әйтәләр: "Үз күңелеңнән чыгарып бир. Бит башка вакытларда шулай кыласың." Син аларга әйт: "Раббымнан миңа иңдерелгән Коръәнгә генә иярәмен. Бу Коръән Раббыбыздан килгән басират, гакылга күз вә ышанучы кавемнәр өчен һидаят һәм рәхмәт. Коръән укылганда яки Коръәннән вәгазь сөйләнгәндә ихлас тыңлагыз. Сүз сөйләшмичә, эш эшләмичә тик торыгыз. Шулай итсәгез, шаят рәхмәт кылынырсыз. Ишеңдән генә Раббыңны зикр ит түбәнчелек вә курку илә, һәм сөйләшүдә кычкырудан түбәнрәк тавыш белән зикр ит. Иртәләрдә вә кичләрдә гафилләрдән булма." Тәхкыйк Раббың хузурында булган фәрештәләр Аллаһуга гыйбадәт кылырга зурланмыйлар вә Аллаһуны мактап тәсбихләр әйтәләр һәм Аллаһуга сәҗдә кылалар. Бу аяттан соң сәҗдә кылу ваҗиб.